Гүлназ, мин бик шатмын сине күрергә. Мин дә Менә бик инде 12нче тапкыр әйтүеңчә бездә бу печән базары Казанда үткәрәсез. Син инде иң беренче кеше бу печән базарын җыйган кеше белән Уйлап тапкан кеше. Уйлап тапкан. Әйе, шуның историясын сөйләсәң инде бергә. Ну, ул 2013 ел иде. Габдулла Тукайның үлүенә 100 ел иде. Без җыелыштык бөтенебез бергә, Тәбриз иде рәис, форум рәисе Тәбриз иде. Без җыелыштык яшьләр, волонтерлар мозговой штурм уздырырга. Тукайның бит үлүен ел сайын язучылар җыела да зиратка бара. Без уйладык, Тукай 27 яшендә үлгән, ул яшь булган. Без дә яшь. Бәлки аны искә төшерү башкачарак күргәндер. Уйладык да, яшьләрчә чара уздырырга булдык. Без аны Тукай 100 дип атадык. Тукай 100 и 100 елы. Ие. И без уйладык, флешмоб оештырабыз. 12 апрель көнне, Тукай үлгән көнне, сәгать 12дә җомга алдыннан без бөтенебез татарча киенеп, Тукай яшәгән чорны торгызып, Печән базар урнашкан җиргә, Печән базар мәчете каршына чыктык, флешмоб оештырдык. Без 100 ел элек булган мохитне тудырдык. Шунда ук шундай фикер килде, ул бит инде Печән базары булган. Әйдәгез Печән базарын торгызыйк. Без шунда ук дизайнерларны чакырдык, маркет оештырдык. Вот шуннан башланды ул Тукай 100 дигән беренче чара, аннан ул Печән базары фестиваленә әйләнде. Габдулла Тукаев үлде. 2 апрель сейшәмбе көн кич 8 сәгать 15 минутта шагыйрь Габдулла әфәнде Тукаев Казанда Клячкин шифаханәсендә вафат итте. Ам журналы үзенең укучыларын зур милли югалту белән бүлешергә сүз табудан гаҗиз. Тукаевның вафаты белән төньяк төрек әдәбияты үзенең иң сөелеп укыла торган шагыйрьләреннән мәхрүм калды. Син туган тел аркылы. Дина кем алып сиңа биргәнме, син аны үзең Бирмәде. Юк. Мине шул 12-11 ел булган микән бер яшьләр җыенына чакырдылар. Анда төрле милләт яшьләре иде. Әйттеләр, һәрбер кеше килергә тиеш үз милләтенең костюмында. Мин киттем эзләргә. Казанда, Татарстанның үзәгендә татар күлмәген табу мөмкин түгел. Кемнеңдер контактларын табып, сорашып, ниндер дизайнерларга шалтыратып, аларның каядыр квартираларына барып, шулай гына күлмәк тектереп булды. Бу Казанда, Татарстан үзәгендә тагын бер тапкыр кабатлыйм. Мин шундый фикер килде. Ни өчен без теләгән вакытта, теләгән сәгатьтә магазинга барабыз, кием алырга. Ни өчен безнең шундый ук урын юк. Менә мин теләгән көнемдә, теләгән вакытымда керәм бер җиргә татарча киенеп чыгам. Менә шундый урын булырга тиеш, шундый урын булдырырга кирәк дигән фикердән Печән базары туды. Менә монда килеп, тулысынча аяктан башка хәтле татарча киенеп китеп була. Бу идеяны безгә Мәскәүгә кайчан алып киләсең инде? Чакырыгыз. Алла бирсә, бу елда ниндидер яңалыклар бар. Ана тегендә барабыз, төшерә алабыз. Әйтә күрсәтәм фотоларны исәлим. Яңалыкларны күрсәтәгез безнең өчен. Быел Россиядә гаилә елы, шуңа күрә без Печән базарында гаиләгә багышладык. Безнең төп тема татар гаиләсе. Без флешмоб игълан иттек, туй күлмәге дип атала ул. Безгә кешеләр, безнең дуслар, битараф булмаган катнашучылар, әти-бабалар, әти-әниләрнең фотоларын җибәрде, туй фотоларын җибәрде. Аннан үзебезнең фотоларны да җибәрик әле дип сорагач, без әйттек, җибәрегез, әмма ул милли туй булса, шул чакта гына җибәрегез. Безгә күп фото җибәрделәр. Без күргәзмә оештырдык. Анда Ләбиб Леронның фотосы бар, туй фотосы, Искәндәр Сиражи, режиссер Ришат Рахимбай, яшьләр җибәрде. Менә мин сезгә күрсәтәм, анда шундый кызык фотолар бар. Әйдәгез. Менә Искәндәр Сиражиның туй фотосы. Менә режиссер Ришат Рахимбай. Менә монда Ләбиб Лерон. Менә бу минем иң яраткан туй фотосы. Менә якынрак карасаң, бу авылда уза көз көне. Егет кеше буты кигән, әле чалбарын да кыстырып куйган.
кәләш, бусан ошкидан. Хатын кызның Ашыкма. кайчан булса да матур буласы килә. Туй көнендә тем более. Менә Баш күрәсең. ниде, бик матур кара. Шундый яратам бу фотоны. Аннан тагын бер фото бар. Менә монда. Амил Нур, ул татар яшьләре форумы да эшләй активист. Алар бер ай элек кенә өйләнештеләр. Яшь гаилә. Аннан берничә ел элек Рөстәм Миңнеханов был бер укучыны үзенә чакырды. Бер укучы, мәктәп укучы малай Рөстәм Миңнеханов белән бер көнен уздырды. Один день с президентом дип аталайды. Ул менә безнең Амил Нур. Ул үсте, мәктәпне Бик тәмамлады. актив, мин аны күргәнем бар. Укып бетерде дә, менә хәзер форумда эшли. Совет заманындагы туй символ ул гладиолус чәчәге. Бөтенесе гладиолус чәчәге тотып кияүгә чыккан. Шуңа күрә менә шундый ни. Минем танышлар, алар чәчәк үстерә, аларның шундый цветочный ферма, тоже семейный бизнес. Шуңа күрә без менә теге аларны да күрсәтәбез. Син бөтен дизайнерларны үзең таптыңмы? 13 елда мин аларны үзем эзләдем. Интернетта, төрле ВКонтакте гына бар ул вакытта. Мин бөтенесенә яздым, менә шундый идея бар, без шундый команда, алар безгә ышанды, безнең белән чыкты. Аннан ел сайын шулай мин бөтен җирдә күзәтәм, чакырам, нитәм аларны. Аннан инде без теге печән базар ул бер тапкыр гына узмый, уза, мондай масштаблы, но безнең ни бар, сообщество, чат, мин анда бөтен дизайнерларны җыям, топчан базарында катнашкан. Ел буе мин алар белән элемтәдә төрле фестивальләргә җибәрәм, төрле мәкаләләр җибәрәм, төрле теге Син алар белән инде эшлим ел буе, ел дәвамында.